Сәлам, дуслар. Менә чәчне карап утырам әле, тарап. Аны мин көндә эшлим инде. Ә бүген сезнең белән шундый видео язма төшерергә булдым әле, дуслар. Э, чөнки сораулар бик күп килә. Гүзәл, ничек сез үзегезнең прическагызны ясыйсыз, ничек сез чәчегез артыгыздан нинди э, шампуньнар белән кулланасыз, гомумән чәчегез белән ничек сез э, шундый матур чәчләр йөртәсез дип жудык, киптердек һәм инде турайттык, барысын да эшләдек, хәзер прическа ясарга утырабыз. Менә минем гримерка, кечкенә генә гримерка, дуслар. Уйламагыз теге зур теге ничә квадрат э, безнең э, Гүзәлнең гримеркасы бардыр дип. Юк, ул минем менә шушы яраткан почмагым, мин шушында утырып бизәнәм, э, бизәнгеч әйберләрне салам шушында, менә өстәл зур түгел. Монда бөтен нәрсә сыя, миңа кирәк вакытта. Беренчедән, менә безгә шушы плойка кирәк булыр. Ул инде керамикадан ясалган, ул тиз кыза, 180 градуска кадәр, но мин аны 160 градуска кадәр кыздырам да, шул градуста үземнең чәчемне ясыйм. Менә хәзер мин аны сезнең алдыгызда кабызам. Кабызып көйләп куям, ул кыза торсын. Ә мин сезгә сөйли торам. Кыздыра торган әйберләр белән куллангач, термозащита кирәк, әлбәттә. Аны бөтен кеше белә, мин генә түгел, шуңа күрә ул беркемгә дә сер түгел. Менә бүгенге көндә монда термозащиталар алар бик күп саталар. Менә шушы профессиональ э, термозащитаны мин әлбәттә кулланам. Иң беренче менә шушылай алып, берничә сантиметр ераклыктан аны бөтен чәчкә сиптереп чыгасы бар. Шушындый әйберләр кулланыр алдыннан. Ул нәрсә бирә? Чәчне яндырмаска, чәчнең матурлыгын озаграк сакларга ул ярдәм итә. Минем өстәлдә әлегә сез күрәсез лак тора. Мин аны әзерләп куйдым, чөнки ул лаксыз э, чәч прическа эшләп булмый. Лак ул һәрвакыт э, фиксатор булып тора. Шуңа күрә э, лакны әзерләп куйдым. Монысы инде барса прическага кирәкле әйберләрне сөйләп чыгам. Менә монда невидимкалар, шпилькалар. Ансыз шулай ук прическа эшләп булмый. Ну, инде монда минем э, бизәнгеч әйберләр күбрәк. Иң беренче һәрвакыт миңа Коръән аяты карап, шушы менә догаларыбыз язылган шамаилебез бар. Минем шамаил инде бу миңа моны туган көнгә алып бүләк иткәннәр иде. Һәрвакыт догада булып яшим. Шуңа күрә ул һәрвакыт минем шушы өстәлемдә тора. Аннан соң монда инде кызларымның фотосурәтләре. Ансы Илари кечкенә вакытта, монысы Камила кечкенә вакытында, шулай ук садикта. Аңа монда 2 яшь, Иларига да 2 яшь. Менә монда Герленнар. Күбесенчә Герлен, Шанель. Ну, бөтен кеше яраткан әйберләрне мин дә яратам инде. Но мин нәрсә әйтергә телим? Мин көндә бер үк э, менә ис белән кулланырга яратмыйм. Бер үк духи белән кулланырга яратмыйм. Шуңа күрә мин инде аларны алыштырып торырга тырышам. Бер көнне бер төрле, иртә икенче көнне икенче төрле ис сибәргә. Кәефкә карап сиптерәм духины. Аннан соң әйтергә кирәк, монда минем менә монда короналар күрәсез инде. Бу э, кул белән эшләнгән короналар. Бу минем өчен бик тә кадерле, чөнки мин аларны татар җырларында да кидем инде. Э, күпләре күрде инде аны. Ул чыннан да карасаң, менә шушындый бигрәк матур, э, бик җентекләп, берәм-берәм эшләнгән менә кул эше, менә аны кемнән бер кыздан сораган идем, монысын бер, бер кеше эшләде, быелгы коронаны икенче кеше эшләде, ул Чаллыда яши, ул кызыбыз безнең. Бик матур э, менә шушы коронаны эшләп бирде тиз генә вакытта. Һәм менә шушы коронаны мин сезгә соңрак менә прическаны ясап беткәч, төн күрсәтермен, ничегрәк аны куеп буламы, куеп булмыймы, шуңа күрә мин аларны монда алып куйдым бүген сезгә күрсәтер өчен. Хәзер прическага тотынабыз, дуслар. Иң знаменитый прическа, аны сорадылар да сорадылар, ничек ясыйсыз да ничек ясыйсыз. Но менә бер тапкыр күрсәтеп карыйм, мин аны э, күптән ясаганым юк, шуңа күрә ничек килеп чыгыр, мин аны әйтә алмыйм сезгә бүген. Э, әйдәгез бергәрәк бергәләп тырышып карыйк. Э, беренчедән, менә шушы өске өлешен, э, ул өлештән инде безнең күбрәк э, бизәү өлеше була инде, аны аерырга кирәк шушы э, өстәге чәчләрне. Менә читтән мин аны алып куйдым, күрсәгез. Читтән менә шулай тарак белән аласың. Тиз-тиз генә күрсәтергә тырышам, чөнки сезнең вакытыгызны күп алмас өчен. Чыннан да бу прическаны э, ясап була бик тиз, ясап була бик э, тиз түгел дә, вакытыңа карап, күпме вакытың бар, шул хәтлем. тизрәк эшләп була. Кайвакыт мин бу прическаны 5 минутта да эшләгәнем бар, дуслар, чөнки без э, юлда йөргәч һәрвакыт юлны белеп булмый, шуңа күрә кайвакыт теге э, соңга калып килгән булса концертка, концерт 7-дә башлана икән, без 5 минут алдан, 5 минут арттан килсәк тә, мин сәхнәдә матур булып басып торырга тиешмен. Шуңа күрә мин инде бу прическаны бик тиз ясаганым бар. Шулай. Шулай итеп минем прическа әзер. Юк инде әзер түгел. Баш, башы гына әле монысы. Менә без э, өске өлешне алып куйдык, дуслар. Ни өчен? Чөнки аскы өлешне алыр өчен матур итеп көйләп, көйләп э, урынына э, яткызыр өчен ул безгә әзрәк комачаулап тора монда. Шуңа күрә без аны пока алып тордык. Хәзер мин моны шулай итеп хвост ясыйм. Шулай итеп без койрык ясыйбыз хәзер. Чөнки койрык ясасаң, бу прическа күпкә ничектер үзенчәлеклерәк күренә. Шуңа күрә мин аңа иң беренче менә сәхнәгә чыккан вакытта шул прическа белән мин койрык белән чыга торган идем. Соңгы вакытта мин ул койрыкны эшләмим. Мин аны тигез э, чәчләрне бедрәтеп э, кына салып куям. Ә менә беренче вакытларда менә шушылай иттереп мин ясый идем аны. Әлбәттә, менә шушы урынында, шушы түбәсендә чәчнең чәчләр күбрәк булса яхшырак, чөнки монда матуррак э, өскәрәк күтәреп куеп була шушы прическаны. Шуңа күрә менә шушында резинкагыз сезнең күпертебрәк торса, ул бик яхшы була инде. Монда минем резинка бүген бик әллә ни күпертеп тормый, шуңа күрә менә ничек бар, сезгә тиз-тиз генә күрсәтеп китәм. Хәзер инде чәчне төшердек монсын. Төшердек. Плойка инде кызды, ул 160 градуста тора. Башлыйбыз менә шушы өлешеннән. Өскәрәк тә куярга була. Өскәрәк. Шулай. Әзрәк начос эшләдем, чөнки э, бу өлешендә ул инде иң өске өлеше була прическаның. Шуңа күрә әзрәк э, өстенрәк менә торса, ул синең инде э, менә йөзгә карасаң ул озынайта беренчедән, шуңа күрә алай матуррак килеп чыга. Э, менә шушы прядьне алдым мин хәзер, чәчен, чәчне бер өлешен, менә һәм аны э, лакка утыртам иң беренче чиратта. Менә шулай лакка утыртам. Башладык. Менә шулай утырасың инде көтеп. Так. Өске өлешне резинкасын каплыйсы бар. Шуңа күрә безнең менә шушы плойка астыннан чыккан бөдрәләрне без шунда матур итеп кенә яткызабыз аска, артка таба. Әлбәттә, күреп торасыз, мин менә үзем алдан күпме чәч күрәм, мин шуның белән генә идарә итәм. Э, шуңа күрә ул күпкә уңайлырак була. Алгы өлешен генә ясарга кирәк булгач. Әлбәттә, аркы өлешен ясарга кирәк булса, аны алга төшерәсең инде. Бүген без мондый прическа эшлибез. Гомумән, дуслар, мин прическа дигәннән инде күп парикмахерлар белән очрашырга туры килә. Күп прическалар ясарга туры килә. Менә сиңа ясаган вакытта барып күреп карап утырасың бит инде син аны. Шуңа күрә теге мин карап өйрәндем дисәң дә дөресрәк булыр бу. Чөнки шул хәтлем 15 ел эчендә күпме прическа ясатканымны мин санаганым юк, әмма ләкин э, ул миңа бик зур тәҗрибә бирде дияргә кирәк. Икенче өлешне алдык. Гомумән, аңлап күреп торасыз инде, бу менә үзе бер формага китереп бара инде ул, нинди форма булырга тиеш. Һәм шушы, әлбәттә, шушы чәчләрне, шушы өлешләрне лакка утыртасы бар. Чөнки лакка утыртмасаң, аның формасы булмаячак. Һәм сез аны эшли алмаячаксыз. Ә, мин сезгә бер әйбер турында әйтергә онытканмын бит әле, дуслар. Менә шушы маска, инде аны хай киеп күрсәтим әле. Һәрвакыт теге концертлар башланыр алдыннан мин шуны киеп куям да. Ни өчен киям? Чөнки мин лактан качам. Мин аңа бит җырларга кирәк. Ул ау тамакка утыра. Ну, химия бит инде, нишләтәсең. Шуңа күрә аны кулланыр алдыннан мин һәрвакыт маска киеп утырам да, но сезнең алда бүген кимәдем, чөнки сөйләргә кирәк, сезне күрергә кирәк. Төрле э, көндә кулланган вакытта э, лакны мин маска киеп утырам. Шуңа күрә директорлар керәләр дә мине, халык күрә дә, әллә чирләдегезме, әллә концерт булмыймы бүген дип, бөтенесе куркып бетәләр. Мин әйтәм, юк инде, мин чирләмәдем, мин шулай лактан качам дип аларга һәрвакыт әйтәм аны. Менә шулай. Киттек без, ике прядкабыз безнең өсте. Инде прическаның ниндидер дә булса беренче өлеше барлыкка килде дияргә кирәк. Менә э, күрүегезчә, ул инде э, өстә тора һәм мин әйткән әйбер ул прическаны өстәрәк тотыр өчен менә шушындый э, югарырак куерга тырышырга кирәк резинкасын һәм шушы резинкага туплыйсың инде шушы өске өлешне. Киттек. Мин бүген чәчне күп алмадым монда, сезгә күрсәтер өчен генә ничек килеп чыгар әйтә алмыйм. Әмма күпме чәчне монда күбрәк аласың, шул ук э, шуны бөтен башка инде матур итеп бедрәтеп салырга кирәк була. Өлешләп. Кайвакыт теге ашыгып эшләсәң инде, э, әзерәк шпилькалар куйсаң, теге бии-бии төшеп тә китергә мөмкин инде. Шуңа күрә бу прическаны эшләгән кешегә шпилькалар, э, невидимкалар алар бик күп кирәк була. Бүген мин невидимка белән генә эшлим. Ә болай шпилька куллансаң да була инде. Кемгә ничек уңайлырак. Ә, әйтергә кирәк, менә шушы чәчнең э, куелыгын, менә күпме аласың икән куелыгын, аның куелыгын тагын күбрәк эшләргә мөмкин, чөнки э, куелыгы күбрәк булса, аның бөдрәлеге дә зуррак эшләп була инде. Шуңа күрә менә шушындый кечкенә генә начес эшләп була инде. Бөтен чәчкә начес. Чөнки ул куерак күренә, калынрак күренә һәм калынрак булгач инде э, синең чәчәген дә матуррак итеп эшләп була. Һәм шулай эшләп карыйм әле менә сезнең. Әлбәттә, лаксыз булмый. Гомумән, дуслар, прическа нәрсә ул? Прическа ул син үзең нинди образ күрәсең, нәрсә ясарга телисең, ул шул синең башыңда. Ясарга телисең икән берәр роза чәчәге. Прическа да роза чәчәге дә ясап була. Ясарга телисең икән Берәр бедрә янга яткан. Шулай ук аны ясап була. Шуңа күрә теләк кенә кирәк, дуслар, теләк. Теләк һәм илһам кирәк. Теләк һәм илһам. Кайвакытта утырам да, үзем дә нәрсә эшләргә дә белмим, бер үк прическа шулай ук күп эшлисе килми, шуңа күрә илһам кереп китә дә кайвакыт әллә нинди прическалар килеп чыга. Теге күз курка, кул эшли дигән кебек. Шуңа күрә куркмаска кирәк, һәрвакыт нинди дә булса э, яңа әйбер уйлап чыгарырга тырышырга кирәк дип уйлыйм. Но кемгә ничек килешә инде, әлбәттә, мин әйтә алмыйм. Кемдер менә э, бөтенләй прическалар эшләми, кемдер прическа эшләсәң инде сәхнәгә чыккан кеше кебек буласың диләр. Әлбәттә, прическаның төрле төрлесе була, шуңа күрә Матур булып, э, чәчләреңне матур итеп көйләп йөрсәң, үзең үзеңне яратасың. Шуңа күрә мин уйлыйм, көндә булмаса да, берәр җиргә кибеткә чыкканда барып чәчне матур итеп көйләп чыксаң, матуррак була. Рестораннарга барсаң, әлбәттә, берәр кая. Үзеңнең яраткан хәләл җефетең белән. Бик матур була. Менә мин сезгә, дуслар, хәзер күрсәтеп бардым. Менә өске өлешне ничек мин э, шушы алган чәчләрне бедрәтеп салып бардым. Менә беренче өлешен мин калынрак итеп салам, чөнки ул миңа объем өчен кирәк була астында. Калган өлешен инде мин э, үземчә алып, арткарак салып барам. Ну, формасын китерәм инде. Менә формасын китерәм дисәң, ул инде миңа көзгегә алдан күренә. Шуңа күрә мин менә ничек күрәм аны, ничек форма китерергә кирәк. Мин аны шундый биеклектә ясыйм. Һәм сез аны үзегез дә үз кулыгыз белән менә күреп шулай эшли аласыз. Аны бер э, тырышып карарга кирәк. Аннан соң инде бер кул өйрәнсә, өйрәнеп китәсең инде. Шулай менә утырам инде мин дә карап, ничегрәк әйбәтрәк булыр микән, ничегрәк матуррак булыр микән дип. Менә бу прядканы мин өскә урнаштырырмын. Калганнарын мин инде читкә таба йөрмен. Чөнки өскә җиткәндер дип уйлыйм бүгенге. Менә мин калынлык бирдем әзрәк шушы чәчләргә. Чөнки тагын бер прядканы гына өскә салабыз. Гомумән, куерак алсаң чәчне, күп, күпкә куерак була инде прическагыз. Әзрәк алсаң өске өлешне, ул инде менә шулай сирәгрәк була. Шуңа күрә үзегез карагыз, үзегез чамалагыз. Кемнең күпме чәче бар? Алгыр өчен мин өскә таба имәскә тырышам, ә йөргә тырышам менә шулай читкә таба, чөнки читкә матуррак була менә локоннар. Күреп торасыз, кызлар, егетләр, әйме? Лакка утыртыйк әле әйбәтләп. Менә шушыннан килеп чыга инде ул. Гомумән, мин плойка турында әйтәсем килә сезгә. Плойканың төрле конуслылары була. Эрерәкләре, вагыраклары. Менә бу минем инде эредән башлана, очына таба э, әзрәк э, ваклана инде. Шуңа күрә э, кемнең ниндине аласы килә, эрерәкне алсагыз, ул инде сезнең бөдрәләрегез эре генә булачак. Кемгә нинди кирәк. Менә минем инде, мәсәлән, шушындыйрак. Керамический булгач, чәчкә зарары әзрәк кебек тоела инде миңа. Ул хәзер инде бик модный да, аны бөтенесе сөйлиләр, шулай бит. Шуңа күрә керамический булса яхшырактыр дип уйлыйм инде мин. Менә калган прядкаларны шулай өстенә өеп чыгасың инде, дуслар. Ничек күрәсең, шулай өясең. Бүген мин прическаны сул якка өергә булдым. Шуңа күрә э, менә чәчне алган вакытта әзрәк кенә теге сулга таба алырга тырышырга кирәктер дип уйлыйм. Чөнки алай матуррак була. Кемгә ничек, кемнең э, йөзенә ничек килешә, шулай эшләргә мөмкин. Әмма менә шушы көдрәләрне шулай итеп чыгам инде. Менә күрәсез. Теге прическаның берсе өлеше инде әзер дияргә кирәк. Әз генә калды. Менә хәзер посылым белән тиз генә эшләп бетерәбез. Парикмахер да шулай эзли инде аның урынын. Кая куябыз? Ай-ай-ай-ай-ай. Бер кая ятасы килми монысының, ә? Бер кая ятасы килми. Иң матур булып, иң беренче булып басып торасы килә иң түбәдә. Без аны читкә алып куябыз. Аясыбыз да былай иттереп. Вот. Тагын менә бер дулкын килеп чыкты. Монысы монда ишәк була, бик матур булып тора. Соңгы вакытта нишләптер бу прическаны ясамый башладым, чөнки ике сезон мин бу прическа белән булдым. Улым сезонын һәм дә инде аңан алда бер сезон эшләгән идек, 11 сезоныбызда мин ясаган идем бу прическаны, шуңа күрә Миңа калганда теге кеше барыбер алышынырга тиеш, прическасы да, үзе дә дигән кебек. Шуңа күрә соңгы вакытта мин инде менә бу прическаны ясамаган идем. Сезгә, сез соравыгыз буенча гына мин бу прическаны күрсәтергә булдым сезгә. Дуслар, әйдәгез болай итәбез. Мин хәзер инде бу прическаны ясап бетереп киләм. Сез дә миңа үзегез ясарсыз шушы прическаларыгызны. Аста комментарийлар язырсыз. Һәм үзегезнең шушы прическа белән, прическа от Гузель Уразовой дип, фотографиясен төшереп җибәрерсез миңа. Инстаграмга, әлбәттә, миңа фотографиясен төшереп җибәрегез, зинһар өчен сорыйм. Һәм мин сезгә аның астында лайклар куермын, ярыймы? Онытмагыз, хэштег прическа от Гузель Уразовой дип аталсын, ярыймы? Сөйләштек. Сез миңа күрсәтегез, ничегрәк сезнең килеп чыкты. Миннән нинди өйрәтүче микән, нинди укытучы микән? Чөнки мин үзем, дуслар, э, профессия буенча берничек тә парикмахер түгелмен. Укымадым да, белмим дә, шуңа күрә менә э, илһам килгән вакытта өйрән, карап кына өйрәнгән прическам, шуңа күрә сез инде теге монда бәлки парикмахерлар да карап утырырлар, профессиональ кешеләр. Эй, нәрсә эшләп утыра инде дип теге көлмәгез инде миннән зинһар өчен. Мин э, менә үзем белгәнемне сезнең белән генә уртаклашасым килеп эшләдем бу э, әйберне. Гомумән, теләгегез булса, мин төрле-төрле прическалар сезгә күрсәтә алам. Үземнең чәчемә эшләгән. Шуңа күрә миңа бер дә авыр түгел сезнең белән уртаклашырга. Лайклар күп булса, мин шуннан белермен. Комментарийларда калдырыгыз. Һәм инде сез дә миңа үзегезнең бәлки ниндидер прическалар өйрәтәсегез килсә, менә шулай килешер, шулай әйбәт булыр иде дип, сез миңа җибәрегез, мин бик рәхәтләнеп Аларны кабул итәрмен, карармын һәм Алла бирсә сезнең белән ясарга өйрәнермен. Ну, менә бу бүген болайрак килеп чыкты инде. Менә бу, э, дуслар, э, профессиональ тарак, ул э, вак төшле, бик уңайлы, ул начес ясарга бик яхшы. Бер ягында инде аның күрәсез, менә шушылай чәчне җитмәгән җирләрен чыгарырга да булыша инде. Бик уңайлы тарак, бик уңайлы, миңа үземә бик ошый. Беренчедән, тарарга да, э, оешны да тарарга бик яхшы, аннан соң менә шундый пробор эшләргә дә яхшы. Бер э, вак чәчләрне дә калдырмый, бик тигез итеп бүлә. Шуңа күрә менә шушындый тарагыз сезнең э, үзегездә булырга тиештер дип уйлыйм мин. Әлбәттә, массажкасыз булмый инде ул. Массажка бөтен кешегә кирәк, ул борын-борын заманнан, ата-баба заманыннан. Шуңа күрә массажкасыз шулай ук булмый. Булды, дуслар. Минем прическам әзер. Менә мондый прическага, әлбәттә, менә шушындый кул белән эшләнгән әйберләр хәзер бик күп. Шуа тарагы белән генә тыгып куеп була. Кармен стилендә менә шулай эшләп була. Күлмәк кызыл булса, әлбәттә, ниндидер нокта кирәк булса, чәчтә, әлбәттә, менә шушындый матур итеп куеп була. Так, моны алып торам. Күрсәтеп кенә китәм сезгә. Мондый чәчәк. Булса, э, ишкәрәк урнаштырып була бу чәчәкне. Уртасына урнаштырып була. Менә шушы э, эшләнгән әйберләрнең урталарына тыгып китсәгез, шулай ук сезнең э, ниндидер бүтән төрле прическа килеп чыга. Мондый вак чәчәкләр булса, әлбәттә. Саталар шундый чәчәкләр, вак, шпилькага гына киертелгән. Шуңа күрә менә шушы шпилькаларны эченә тыгып чыксагыз, шулай ук матур була. Ай. Менә бу әйбер. Бу әйбер. Мондый әйберне кулланырга мөмкин ничек? Ну, ул инде кемгә килешә, кемгә юк. Бәлки бу прическага бик килешеп тә бетмәс. Әмма ләкин күрсәтәм, менә шушылай Шушылай менә читенә генә ясасаң, читенә генә. Шулай ук аны куеп була ни белән? Шпилька белән. Шпилькаларын куям. Шулай ул торырга мөмкин. Тиз-тиз генә. Матурмы? Аннан соң, монысын алып куеп торам. Чөнки ул төшеп китәргә мөмкин. Кереп утыргандыр инде. Короналар турында сөйләгән идем. Әле генә менә улым программасын күрсәтәләр аны ТНВ каналында. Мин анда инде җитешмәгәнгә күрә генә шушы коронаны менә шушылай кигән идем, шушы прическага. Миңа калганда алай да киеп була. Шулай бит? Алай да киеп була. Әмма ләкин мондый э, прическа белән мондый коронаны киюе кию кирәк түгелдер дип уйлыйм. Бу инде э, өскә табарак эшләнгән, бүтән төрлерәк. Ансын мин менә э, былайрак итеп киер идем. Шулай ук киеп була. Киеп була. Киясегез килсә. Бу прическа белән колаклар ачык, күрәсез инде, әйме? Йөз тулысынча ачык. Шуңа күрә мин сезгә киңәш итәр идем. Менә алкаларны озын итеп кияргә. Ничек ул озын итеп? Озын алкалар кирәк монда. Чөнки синең йөзеңне озынайтырга кирәк. Чөнки синең прическаң өстә, йөзең ачык, шуңа күрә колакларда менә хәзер соңгы вакытта шушындый алкалар модада. Миңа калганда менә шулай киеп куйсаң, озынча иттереп, бик матур була. Бәлки каралары бар. Менә шулай озынча алка кисәң, шулай ук бик матур. Менә аның монда каралары да бар. Төрле төсләре бар инде. Булырга мөмкин, шуңа күрә. Менә суши. Гомумән, күлмәгегезгә нинди туры килә, менә шундый озынча булса, бик матур була. Ул инде менә шу прическаны тулыландырып тора миңа калганда. Шулай, дуслар, онытмагыз, безнең белән булыгыз, минем белән булыгыз. Мин сезгә инде үземнең белгән э, әйберләрем белән уртаклашырга тырышырмын. Рәхмәт бүген безнең белән булганыгыз өчен. Прическаларыгыз яхшы булсын, кәефләрегез күтәренке булсын, матур булыгыз. Пока-пока.